тылында зат мәрмәр заман ипләп шомартылган беренче нигез ташы. Мин сине эзлим, бабакаем, әйтер рәхмәтләрем, сорауларым бар. Барын да беләсем килә, кайда батырлар, кайда алыплар. Бар уйларым, хисем синдә, ничәмә җир катламы зиңнеңдә. Изге сәлеңнең барын да беләсем килә, күрсәтәсем килә шуны бөтен җиргә. 2010 ел. Корылык. Данлыклы да, шифалы да күз чишмәсе суы юкка чыга. Бөтен авыл халкы борчуга кала. Үз авылының яшәүенә битараф булмаган, Ятмас Сусай авыл егете, данлыклы Мансуров фәннәсеннән, педагогика фәннәре кандидаты, Россия Федерациясының аткызган укытучысы, Россия Табигый фәннәр академиясының әгъза корреспонденты, Кукмара муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Мәгариф идарәсе башлыгы Мансуров Роберт Мияссәр улы, Чишмәне һичшиксез торгызырга кирәк дигән уйга килә.